Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Алга таба кайбер темалар турында. Ярдәм итегез, парковкасыз калабыз. 38-15 йорты яшәүчеләре билгесез эшмәкәрнең бернинди рөхсәтсез һәм законсыз эшенә зарлана. Тәрәзәдән матур пейзаж урынына шүпшәр күзәтергә мәҗбүр. 421 йорты яшәүчеләре идарә итү компаниясының эше белән канәгать түгел. Татарстанда Сабантуй бәйрәмен үткәрү көннәре билгеле булды. Бәйрәм чараларын кайчан көтәргә? Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 33 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шалда узган тәүлектә коронавирусның тагын 6 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 19 майга Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 21107 очрагы билгеле. Аларның 18036-сы терелгән, 22-се узган тәүлектә. ВИЧ статусын 5 минут эчендә белергә. Бүген Чаллы шәһәре сәүдә үзәкләренең берсендә шәһәрдәшләребез түләүсез тест уздылар һәм медиклар консультациясын алдылар. Тулырак алдагы материалыбызда. Вот так выглядит сама тест-система. Тест узуның серләре юк, бер томчы кан һәм 5 минут барысы да тиешле санитар таләпләрне үтәп оештырылган. Хезмәткәрләрдә шәхси саклану чаралары, бина һәр кешедән соң дезинфекцияләнә. Такие экспресс-тесты, да, популярны, потому что они позволяют, не обращаясь в поликлинике, не расшифровывая свое имя, да, без предоставления паспорта, сдать быстро экспресс-методом тест на ВИЧ. Обычно на таких акциях мы тестируем порядка около 100 человек. Бүген ВИЧ инфекциясы таралуының төп ысуллары наркотиклар һәм тәртипсез җинси элемтәләр. Белгечләр сүзләренә караганда, кеше озак вакытлар үзе чире турында белмәскә дә мөмкин. Шуңа күрә тест үткәрү турында онытырга ярамый. Уңай нәтиҗәдә ачыкланган очракта кешеләр белән психологлар эшли. Аларның төп максаты ВИЧ инфекциясенең хөкем карары түгеллеген аңлату. Если человек готов, начинает оказывать ему психологическую поддержку и информационное сопровождение. То есть, на самом деле у человека может быть разная реакция. То есть он может быть шокирован и не воспринимать информацию первые несколько часов, несколько дней. Шулай урында медикларда эшләдем. Аларның консультацияләре шәһәр халкына авыру турында җентекләп белергә һәм зарлануны ничек булдырмаска икәнен аңларга ярдәм итте. Буш кул белән беркем дә китмәде. Биргә килүчеләр бонус сыйфатында белешмәлекләр һәм контрацептика чаралары алдылар. Лилия Гатина, Диана Малярова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Яхшымы яки начармы? Чаллы ТВ-ның кайнар элемтәсенә 38-15 йортында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Аларның сүзләренә караганда, билгесез эшмәкәр аларның парковкасын алырга тели һәм моны законсыз рәвештә башкара. Эшмәкәрнең рөхсәт документлары юк, аның каравы аларның тормышын яхшырак итү теләге зур. Тулырак алдагы материалыбызда. Бу бетон блоклар бүген иртән барлыкка килде дип сөйләде бирдә яшәүчеләр. Алай гына да түгел, блоклар белән машина кую урынына керү юлы ябылды һәм чыгу өчен халыкка аларны юлдан алырга туры килде. Икенче яктан парковканың шлагбаумын урнаштыра башладылар инде. Имзалар җыелмаган, хәбәрләр җибәрелмәгән, җирле халык ризасызлык белдерә. Звонила 3 раза в полицию, мы точно так же вышли домом, когда здесь ставили рабочий шлагбаум, рабочие тоже не представляются, кто заказчик, кто им деньги заплатил. Люди просто стоят, молча ставят. Мы всем домом вышли, там было человек 40, мы стояли, ждали полицию 2,5 часа. Так никто и не приехал. Низакның сәбәпчесе барыбер табылды. Ул территорияда үз акчаларына футбол һәм баскетбол майданчыклары урнаштырган ниятләгән шәхси эшмәкәр булып чыкты. Чаллылы эшләрне иртәгә үк башларга һәм 10 көн эчендә тәмамларга ниятләгән. Рөхсәт документлары бармы дигән сорауга ул җавап бирә алмады. А зачем согласовывать? Я им хочу как лучше. Чтобы это не сдемонтировали, эту дорогу вообще здесь по сути не должно быть. Она находится за придомовой территорией. То, что сейчас они аргументируют, куда нам ставить машины, это сейчас что, аргумент что ли такой вот? Что лучше выбрать? Вот машины они понабрали по 3, по 5 на семью, и сейчас им ставить некуда. Руслан Низамовның төп максаты спорт майданчыклары урнаштыру, бирдә яшәүчеләрнең проблемалары һәм киләчәк язмышы күрәсең, аны борчымыйдыр. Сдемонтируют, потом исполком сдемонтирует. Я пока на данный момент хотел установить сюда вот площадку. Халык бу мәсьәләне булай гына калдырырга җыенмый. Хәзер алар прокуратурага күмәк шикаят әзерли. Без вакыйгаларның үсешен күзәтәчәкбез. Лилия Гатина, Диана Малярова, Александр Кощеев, яңалыклар.
Теманы дәвам итеп, әлеге хәл буенча без шәһәр башкарма комитетына мөрәҗәгать иттек. Башкарма комитетының мәгълүмат сәясәте һәм җәмәгатьчелек белән элемтә идарәсе башлыгы Римма Мөхәммәтҗанова сүзләренчә, әлеге стоянка вакытлыча булган. Йортлар янында 4 катлы парковка бар, анда кешеләр үз автомобильләрен калдыра ала. Тиздән вакытлыча парковка урынына 2 спорт һәм 1 балалар мәйданчыгы төзеләчәк. Ишек алды шүп-чарга күмелә. Чаллы ТВ-ның кайнар элемтәсенә яңа шәһәрнең 4/21 йортында битараф булмаган яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Чаллыларның сүзләренә караганда, тәрәзәдән матур пейзаж урынына алар шүп-чар күзәтергә мәҗбүр. Без нәрсә өчен акча түлибез дип зорлана халык. Урынга Лилия Гатина чыкты. 4/21 йортының балалар майданчыгы һәм ял зонасы күбрәк шүплекне хәтерләтә дип зорлана бирде яшәүчеләр. Алар бу проблеманы шүп контейнерлары җитешмәү, шулай ук урам себерүчеләрнең эшләмәүләре белән бәйли дип сөйләделәр. У нас контейнеров хватало, утащили одну контейнер. 2 осталось. Проблема то, что на детской площадке не убирают, везде мусор. Иногда хочется выйти вечером посидеть, но посидеть возле мусора как-то с мусором неинтересно. Самое интересное то, что компания управляющая ничего не делает, деньги берет, за что неизвестно, непонятно. Мусора много, вот ночью сидят тут, пьют и не выбрасывают мусор. Молодежь обычно. И вот такая обычная проблема. Һәм бу 4/21 йортында яшәүчеләрнең бердән-бер проблемасы гына түгел. Шәһәрдәшләрнең сүзләренә караганда, алар төнлә майданчыкта спиртлы эчемлекләр эчеп, әрләшеп, йорт милкен бозучы яшьләр аркасында йоклый алмый. Попробуй только слово скажи, а милиции не дозвонишься. Нету участковой. Никакого нету порядка вообще. По поводу скамеек тоже к ЖЭКу обращался, на что отказ получил, то что ничего делать не собираемся. Ссылаются на то, что молодежь все равно дальше сломает, и все будет дальше так же. Нәтиҗәдә җирле халык үз проблемалары белән бергә бер ялгызы гына кала, чөнки шүп-чарга баткан һәм вандалларны җәлеп итүче балалар майданчыгы идарәче компанияныкы түгел дип хәбәр итте электротехниклар идарәче компаниясе вәкиле. Территория өчен кем җаваплы, әлегә билгесез. Бу сорауны без шәһәр хакимиятенә юлладык. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. Чаллыда 8-нче тапкыр иң яхшы балалар табибы дигән бәйге старт алды. Традицион рәвештә ул Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина инициативасы белән оештырыла. Конкурс ел саен медицина хезмәткәрләре көне алдыннан үткәрелә һәм быел ул 17 майда башланды. Беренче этап барышында шәһәрдәшләр Чаллының иң яхшы педиатр исеменә лаек булган кандидатларны тәкъдим итә. Киләсе этап тавыш бирүдән гыйбарәт. Һәркем күп санлы шәһәрдәшләр тәкъдим иткән финалистлар өчен тавыш бирә алачак. Конкурста җиңүчегә Дәүләт Думасы депутатының рәхмәт хаты һәм 35 мең сум күләмендә исемле премия тапшырыла. Чаллыда Сабантуй бәйрәмен үткәрү көне билгеле. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Сабантуй татар халык бәйрәмен уздыру турындагы указга кул куйды. Указ нигезендә Чаллыда Сабантуй бәйрәме 19 июньдә, Казанда 26 июньдә узачак. Авыл торак пунктларында һәм район үзәкләрендә, шул исәптән республика әһәмиятендәге шәһәрләрдә милли бәйрәм 12-13 июнь көннәрендә булачак. Президент бәйрәм чараларында коронавирус пандемиясе белән бәйле рәвештә республикада билгеләнгән чикләү чараларын үтәргә кирәклеген искәртте. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 39 23 23.